Бар күңеллелек бөтен дөньяда, бар бер ям бүген. Нәрсәдән бу? Мин беләм. Һәм сез дә моны бик яхшы беләсез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Сәгать телләре яңа елга шыга. Күңелдә якты өметләр, ышаныч, яңа максатлар. Күп мәшәкатьләре белән тарихта изен калдырган Кәбисә елыннан соң 2021 ел тыныч булсын дип теләкләр телик. Иң мөһиме, тормыштагы һәр адымга мәгънә салынган булсын. Көннәребез якты хыял максатлардан гына торсын. Я рәхим ит үгез елы. Хәерле сәгатьтә. 13 гыйнвар иске яңа ел бәйрәме. Тарих битләренә күз салсак, 1699 елның 30 декабрендә Петр I буйрыгы белән яңа ел бәйрәме Юлиан календаре буенча 1 сентябрьдән 1 гыйнварга күчерелә. 1918 елда Григориан календаре кертелгәч, 31 декабрь Юлиан календаре буенча 13 гыйнварга туры килә торган була. Иске яңа ел дигән сүз тезмә әнә шуннан барлыкка килә. Яңа елны быел безгә 2021 елның символы ак металл үгез алып килә. Акыл белән уйланган, төпле фикерләр өстенлек иткән, җаваплы эшләр башкарганда зур тәвәккәллек сораган ел булыр диләр аны. Йолдызнамәгә ышансаң, киләсе елда мөһим эшләр күп булачак. Аларны мөгез белән җир сүзеп, бик тырышып башкарып чыкканда гына зур уңышларга ирешергә мөмкин ди. Иң мөһиме, ниятләребез яхшы булсын. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең дә ишеткәнегез бардыр. Кемдер үгез елы ди, ә кемдер сыер ди. Моның кайсысы дөрес икән? Мондый сораулар булганда без Рабит ага Мантуллага мөрәҗәгать итәбез. Шушы минутларда ул безнең белән элемтәдә. Рабит ага, исәнмесез? Хәерле көннәр. Исән саулармысыз? Рабит ага, менә без сорауны тамашачыларыбызга да ирештердек. Үгез елы дип әйтү дөрес микән, әллә инде сыер елы дипме? Үгез жылы түгел, сыер жылы. Әтәч жылы түгел, тауық жылы. Күрәсезме? Оннан соң ат жылы түгел, дөрес түгел, жылқы жылы. Беләсезме нәрсә? Ана хайваннар исеме белән генә атаганнар ата-бабаларыбыз җылларны. Чөнки ана ул ана теле дигән сүздә дә бит әле ул ни өчен ата теле түгел, ана теле җанварлар арасында да нәселнең башы анада. Ана булмаса шуртташ эшли алмый ир кеше. Шуңа күрә хайваннар арасында да сыер җылы, муллык җылы, сөт җылы, катык җылы. Шуңа күрә мин сезне котлыйм. Менә бу исән сау чыкканыгыз өчен бу күсе җылын, тышкан җылын. Инде хәзер сыерны да инде бик матур гына яшәп бетерергә язсын. Сыерның сөте күп булсын, катыклар мул булсын. Бик зур рәхмәт сезгә, Рабит абый, шундый матур изге теләкләрегез өчен. Киләсе елда да бергә матур тапшырулар әзерләргә насыйп булсын. Чыннан да 2020 елда Хәерле көн Татарстан тапшыруы бай эчтәлекле, милли темаларны яктырткан кызыклы сәхифәләр белән тулыланды. Һәр атна Рабит ага безне Татар йөзе сәхифәсендә үзе җыйган экспонатлар белән таныштырды. Саумысыз сәхифәсендә без иң зур байлык, сәламәтлегебез турында сөйләштек. Файдалы киңәшләре белән медицина фәннәре кандидаты табиб Илдус Лутфуллин бүлеште. Тормышта төрле мәсьәләләрне хәл иткәндә юрист Зөбәйдә Яхина киңәшләренең файдасы тими калмагандыр. Изге җомга көннәрендә без вәгазь тыңлап, күңелләребезгә иман нуры, рухи ныклык алдык. Китап ачтым сәхифәсендә китап сөючеләр игътибарына яңа басмалар тәкъдим ителде. Күркәм студиябызга никадәр мөхтәрәм кунаклар килде. Киләсе елда да мондый очрашулар насыйп булсын. Кадерле дуслар, 2020 ел авыр ел булды. Бу яшерен батырын түгел. Ләкин һәр тискәре якның уңай яклары да бар. 2020 ел безгә без кайчак онытып җибәрә торган мөһим, кыйммәтле нәрсәләрне искә төшерде. Сәламәтлекнең ныклыгы, гаиләң нык булу, авыр вакытында яныңда йөрәк җылысы бирә алырлык кешеләрең булу. Булар бик мөһим барсы да. 2021 елда мин сезгә шуларны телим. Сәламәтлекләрегез нык булсын, гаиләләрегез нык булсын. Авыр вакытыгыз җитсә, яныңызда сезгә ярдәм итәрлек кешеләр булсын, дусларыгыз булсын. 2021 ел котлы булсын. Яңа еллар белән Татарстан. Безнең югалтулар, безнең бурычлар, безнең кайгы-хәсрәтләр барысы да бу иске елда калсыннар иде. Әлбәттә, бу бөтен
галәмгә таралган адәм балалары өстенә килеп төшкән бу кайгы хәсрәт безгә үзенең изен калдырмый калмады. Барыбыз да борчылдык, барыбыз да борчулы бер халәттә яшәдек бу елда. Ләкин бездә өмет бар иде, бәлки киләсе елларда, киләсе яңа елларда безнең тормышларыбыз рәтләнер дигән. Менә шул өмет белән атлап керәсе килә яңа елга. Раббим безгә киләсе яңа елда элекке гадәти тормышларыбызга әйләнеп кайтуны насыйп кылсын дип. Безнең җитәкчеләребезгә иман һәм зирәклек бир. Табибларыбызга сабырлык, түземлек бир. Халкыбызга да бу афәтләрне уздырып җибәрергә сабырлык бир. Әмма киләсе еллар безгә элеккеге очрашуларны китерсен иде, бергәләп сөйләшүләрнең мөмкинлеген бирсен иде. Безне күп нәрсәдән мәхрүм итте бу. Әмма киләсе яңа елда без бу мәхрүм булган әйберләребезгә кире әйләнеп кайтырбыз әле дигән өмет бар. Һәм мин халкыбызга, барчабызга шундый теләкләр теләп калам. Татарстан китап нәшрияты бүтән булган планнарын үтәде һәм дә инде коллектив исеменнән, Татарстан китап нәшриятында эшләүче хезмәткәрләр исеменнән барыгызны да яңа ел белән котлыйм, корыштай нык сәламәтлек телим. 2020 елда даими кулланылышка онлайн сүзе килеп керде. Без онлайн эшләргә, онлайн ял итәргә, онлайн спорт белән шөгыльләнергә, онлайн концерт тамашалар карарга өйрәндек. Шушы мизгелләрдә хәерле көн Татарстан тапшыру алып баручысы Миңназыйм Сәфәров безне онлайн сәламли. Миңназыйм абый, исәнмесез? Исәнмесез, Айзилә? Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар? Күрәм, сез бүген ниндидер бик матур җирдә, аш-су билмәсенә охшаган. Әйе, без татар утарына килдек, татар утары ресторанына килдек. Без шын мич эзләп килдек, утын мич эзләп килдек. Нәрсә өчен кирәк булды сезгә утын миче, Миңназыйм абый? Беләсезме, бөтен ризыкларны да әби бабайлар безнең утын мичендә пешергәннәр. Әлбәттә, хәзер утын мичләр инде алар архаизм дип әйтергә була, алар авылда калмадылар, ләкин утын мичендә пешкән ризык бөтенләй икенче була. Шуңа күрә бүгенге бәйрәм ризыгын мин нәкъ мичтә пешергә дип, ягъни ният белән килгән идем. Нинди ризык әзерләячәксез? Нәрсә белән сөендерәчәксез тамашачыларны? Бүген бик сирәк пешерелә торган, бик тансык ризык, аны күп төбәкләрдә белмиләр. Моны белсәләр, аңлавымча, әтне төбәгендә һәм өлешчә арча төбәгендә беләләр. Ул киеү пәрәмәче дип атала. Моның өчен безгә нәрсәләр кирәк булачак? Моның өчен, Айзилә, ике төрле әзерләү кирәк. Берсе камыр, теше камыр диләр инде аны, һәм икенчесе эшлек. Гадәти пәрәмәчкә әзерләгән шикелле. Әлбәттә, ан, җылымса су, ике күкәй һәм чиметеп тоз. Эшне нәрсәдән башлыйбыз? Камыр басудан. Камыр басырга кирәк. Камырны басырга кирәк булачак токмаш камырыннан йомшаграк итеп һәм каты итеп түгел. Каты булмасын, чөнки эшләгәндә җайсызрак була. Икенче итеп нәрсә эшлибез? Икенче итеп, әлбәттә, ул беренче итеп эшләргә тиеш инде. Ул беренче булып эшлек әзерләргә тиеш. Чөнки эшлекне менә шу камыр басу процессында эшләсәң, тыпырыккарак туры килә, авыргарак туры килә. Шуңа күрә аны алдан я кичтән әзерләп калдылар, я алданрак әзерләп куйырга кирәк. Ул эшлек пешереп ярым әзер хәлендә булырга тиеш. Ә ни өчен кияү пәрәмәче дип атыйлар бу ризыкны? Безнең татарда һәр вакытта да кияү иң кадерле кеше булган. Безнең милләттә ул анда кияү, кичез кияү дигән сүз тик торган чыкмаган бит инде. Кияүне һәр вакытта киләгәннәр. Аны кияү пилмәне бар, кияү мунчасы бар һәм кияү пәрәмәче бар. Булар барысы да шул бер кияүне гаиләгә алып кирер өчен, үзенне китерер өчен кирәк. Булган күрәсең, мин аңлавымча инде. Нәкъ пилмән әзерләгән шикелле, ләкин кияү пәрәмәче. Безнең гаилә белән бергә әзерлисең, ничектер менә шунда аралашасың, берен шаяртышасың. Менә шундый бер процесс, ул ашага пешерүгенә түгел ул. Димәк, сез кияү булып төштегез дә, шул вакытта сезне тотып алып, әйдәле кияү пәрәмәче әзерлик дип әйттеләр. Бөтен нәрсә уйланган күрәсең. Кияүне гаиләгә алып кирер өчен шундый кияү пәрәмәче пешерә кирәк булганда инде. Әбидән сораганым булды мин соңыннан. Син каян беләсең дип, ул үзе Аша төбәгеннән түгел, Тукай районыннан, Шаллы ягыннан. Мине кайнанам өйрәтте диде. Кайнанам өйрәтте. Димәк, традиция булып килә торган бу рецепт. Димәк, инде без дә шушы мизгелләрдә традицияләрне яңартачакбыз. Без тукталган идек эшлек ясау процессында. Моның өчен итнең дә аерым бер була тиеш, Айзилә. Чөнки кияүне киләү дигәннән ул нинең түшкәнең иң тәмле җире. Билдәмәсе дип атала. Аны күп кешеләр беләләр. Бил турысыннан алынган ит, йомшак була ул ит, һәм ул тәмлерәк була. Сез аны әзерләп куйдыгыз? Әзерләнгән, ул ит тараткычтан чыгарылып,
суган кушып, тәминчә тоз, тәминчә борыч кушып, 45 минут чамасы пешерелгән булырга тиеш. Ул ярым әзер хәлдә булырга тиеш. Алга таба нәрсә эшлибез без? Алга таба безгә хәзер нәкъ пилмәндәге шикелле камыр җыярга кирәк. Димәк, Назмабый, Эшкә керешәбез. Аллага тапшырып, әйдәгез. Эшкә керешәбез. Камырны җәеп бетердегез, хәзер нәрсәләр эшлибез? Нәкъ пилмән кискәндәге шикелле, Айзилә, пилмән дә бит авыл җирендә ниндидер теге әзерләнгән приборлар белән түгел, куласында нәрсә бар. Кем чынаяк белән кемдер рюмка белән кем нәрсә белән кисә, кем ничек булдыра, кемгә нинди зурлыктагы пилмән кирәк. Монда да шундый. Һәм монда оптималь вариант әлбәттә мондай чынаяк, шей чынаягы. Аның зур да булырга тиеш түгел, шуннан кечкенә дә булырга тиеш түгел. Ул бер һәр вакытта куласында бар. Чама белән ничә сантиметр икән бу? Бу 8 сантиметр, 7-8 сантиметрдыр бу. Чынаяк тәлинкәләр, чынаяклар һәр кайсыда бер чама була инде алар. Менә шуның белән хәзер без аны кисеп чыгабыз. Менә хәзер менә бу түгәрәкләрдән ясарга кирәк савытлар. Аны кибеттә без тарталет кибеттә күрәбез инде, менә шул тарталет фасонындагы савытлар ясарга кирәк. Бу процесс җыеп барабыз, менә биреп барабыз менә. Менә шундый савыт килеп чыга. Шул савытларга соңыннан эшлек салып, менә пәрәмәч кибеп, пәрәмәч менә шундый зурлыкта, менә шундый була. Менә шуны ясаганда һәркем әлбәттә үзенең осталыгыннан, кемдер тигез ясый, кемдер бик барып чыкмый. Иҗат бит инде, шулай ук иҗат, әйе. Беләсезме, мичнең кайнарлыгы хәтта студияга кадәр килә. Сез анда ни хәлләрдә? Мен арка мием белән сизәм, Айзилә. Ул җылылыкны. Ләкин ул җылылыкның бер рәхәте, бер ләззәте бар. Ул бер кайда булмый торган җылылык. Ул тере җылылык дип атала. Эшкә керешәбез, кыздыру эшенә керешәбез. Моның өчен башта табага салырга кирәк. Неме? Табага салырга кирәк. Табага салыр өчен сыек май. Сыек майда ездереп пешерәбез без моны, майлап кына түгел. Күп итеп салырга кирәк аны, әйе? Әйе, күп итеп салырга кирәк. Әлбәттә батырлык булмасын инде, ләкин ездереп бирәләр инде. Май җитәрлек булырга тиеш. Һәм менә шунда тезеп чыгабыз ул ниләрне. Савытларны. Хәзер ит салабыз, әзерләнгән итне. Ит әлбәттә булырга тиеш укмашкан түгел инде. Ит булырга тиеш шупалы. Чөнки аның истә кызасы бар, һәм тәмле итеп сеңәсе бар менә бу ниләргә. Камырларга шуңа күрә шупалы ит булырга тиеш. Менә монда аккуратно булырга кирәк. Табага төшә шыжлап бәрә башлый күзгә. Кайнар табага төшсә. Киевләр икәү безнең хәзер. Азилә, киевләр белән бергә әзерлибез. Бездән киев килибез хәзер. Безне киләгәннәргә, һәр без киевләрне килибез. Аллага тапшырып, бисмилләһләрне әйтеп, нишкә табабыз. Табагач белән алып. Бисмиллаһ. Йөзе килде. О, менә бит пешеп тә чыкты. Бик тәмле күренә. Бу ризыкны әзерләшкән кешеләргә дә, менә бүген күргән кешеләргә дә әйтергәм, киевләрегез көйле булсын, ашларыгыз һәр вакытта шундый мул булсын. Амин, бик матур теләкләр Миназым абый. 2021 елда яшь гаиләләр күп тусын. Һәр өйдә сабыйлар тавышы яңгырап торсын. Узып баручы 2020 ел безне бик күп нәрсәләргә өйрәтте. Дөнья куудан туктап, гаиләбез, әти-әниләрбез, балаларыбызга ярату, игътибар, хөрмәт бүләк иттек. Бу үзенчәлекле чор безне Аллаһка таянырга өйрәтте. Rabbimiz subhanahu wa ta'ala bizning davlatlarimizni, bizning illarimizni turli shirdan, turli zahmatlardan, ochliqlardan saqlasin edi. Kelajak yillar baxtli, barakatli, o'nashli yillar bo'lsin edi. Ham har birigizga kim kelajak yilga nindi planlar qo'ya, Alloh taala shusha niyatlaringizni, maqsadlaringizni qabullardan qilib, xayrli, o'nashli, baxtli, barakatli yillar birsin.
Барчагызга бәйрәм кәефе теләп, хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Шушы мизгилләрдә безнең белән туры элемтәдә яңа елның төп кунагы Кыш бабай. Хәерле көн, Кыш бабай, хәлләрең ничек? Исәнме кызым, исәнмесез? Менә дусларымны, нәни дусларны, олыларны, әби бабайларны котларга дип юл тотам. Дуслар мәҗлесенә ашыкканда, зата барды безне тулган ай. Сезнең алдыгызда татар телен сөйгән, милли кием кигән Кыш бабай. Бабакай, син бит инде теләкләрне тормышка ашыручы. Бу коронавирус дигән афәт тизрәк китсен инде бездән. Дөрес әйтәсең кызым, әлеге ел бик авыр килде. Иктисади яктан карасагыз да, нинди илкәгә кереп карасак та, барыбызга да авыр булды. Без бөтенебез бергә җыелышып еладык та, көлгән чакларда булды, ләкин яңа ел 2021 ел шатлыкларга, куанычларга бай булыр дип уйлыйм мин. Иң мөһиме, хыялланырга кирәк һәм яңа елның тылсымлы көченә ышанырга кирәк. Барыбыз бергә үзебезнең туганнарыбыз, дусларыбыз белән җыелып, яңа елны каршыларбыз. Яңа ел белән сезне, дуслар, исән-имин, сау-сәламәт булыгыз. Исән сау гына йөр, Кыш бабай. Хөрмәтле телевизор караучылар, яраткан тамашачыларыбыз. Яңа 2021 ел һәр кем өчен яңа ачышлар һәм казанышлар, матур үзгәрешләр елы булсын. Һәр гаиләгә тынычлык, татулык, шатлык алып килсен. Уңышларга юмарт булсын. Бер-берегезне саклап, яратып, яратылып яшәгез. Күзләрдә өмет, йөздә елмаю, бусагабызда тора яңа ел.